Сәлеметсез, эфирда татарлар тапшыруы. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада Оренбургта Ямашевка берләштерә дигән арт-фестиваль узды. Менә бу проект кысаларында без архитекторлар, дизайнерлар, художниклар белән эшләдек. Аларның һәрберсе мастер-класслар үткәрде. 55 ел бергә Ульяновск өлкәсендә яшәүче Юнушевлар гаиләсе. Сабыр булырга кирәк. Әтәләр бит сабырлыкта барда ни иде. Мин бер кашын да каршы килмәдем. Біз бик бір-бірімізді хүрмет етіп тұрдық. 25 жылдан соң Ғали Әскер Камал театры Қабат Ижау сахнасында. Ола, ойлайым шу телефонында. Яле, Қабат барымны барса, мен бабайына жаратам деген. Хәжу. Татар шараларын уздырушы Лена Мардамшина. Нинди халық белән эшләмәсәм дә, татарша көйләрне куябыз. Минем диджей миңа әйтә, Лена, син бөтен кешеләрне уйлыйсың әйләндерергә татарларга. Оренбургта Ямашевка берләштерә дигән арт-фестиваль узды. Арт-фестиваль бер мәйданчыкта архитекторларны, дизайнерларны, рәссамнарны һәм музыкантларны берләштерде. Чара Ямашевканың яңа иҗтимагый киңлеге проектының соңгы аккорды була. Китапхана ел башында президентның мәдәни инициативалар фонды җиңүчесе итеп сайлана һәм гамәлгә ашыру өчен грант ярдәме ала. Фестиваль кысаларында китапхана янында балчыктан сувенирлар, рәсем ясау, шигу һәм башка күп нәрсәләр буенча мастер-класслар үткәрелде. Нәтиҗәдә шәһәрдә яңа иҗтимагый киңлек барлыкка килә. Ул шәһәрнең иҗади яшьләре катнашында төбәкнең мәдәни үзенчәлеген исәпкә алып төзелә. Хөсәен Ямашев исемендәге китапхананың төрле тармагында хезмәт куючы һәм зур уңышларга ирешкән милләттәшләребез турында Фирүзә Сәләмова. Проект 9 ай дәвамында гамәлгә ашырыла. Бу урын шәһәрнең иҗади яшьләре катнашында төбәкнең мәдәни үзенчәлеген исәпкә алып төзелгән. Әлеге вакытта китапханада күп кенә очрашулар, ландшафт дизайны, граффити буенча мастер-класслар оештырыла. Бу проектны безгә тормышка ашырырга авыр булды, чөнки монда бик күп яңалыклар. Беренчедән фонд белән эшләү, подрядчиклар белән эшләү, аннан соң монда катнашучыларның да саны бик күп булды. Менә бу проект кысаларында без архитекторлар, дизайнерлар, художниклар белән эшләдек. Аларның һәрберсе мастер-класслар үткәрде. Проект шәһәрдә яңа иҗтимагый киңлек булдырырга мөмкинлек бирде. Сыры күзгә ташланмый торган кыйма Оренбургны гәүдәләндерүче символлы тукымага әверелде. Проектны сәнгать колледжы студентлары башкарды. Оренбургский эпоховый платок, символика города Оренбурга, основных достопримечательностей, затем символы нашей Ямашевки, скажем так, книг. Мы проделали большую работу, она была сложная, но мы это сделали, и мы гордимся этим всем. И передаем огромную благодарность библиотеке Ямашевка за то, что она предоставила нам такую возможность, такой опыт. Рисовала оренбургский пуховый платок, а также стены. Я рисовала пшеницу и я рисовала тюльпаны Шренка. Каждый по чуть-чуть, и это наша командная работа. Я считаю, мы справились на все 100. Әмне бер символга буш урын калдырганнар. Укучыларыбыз үзләре сойласын һәм төшерсен дип. Барсы да алар әйдәгез йөрәк төшерик диделәр. Чөнки мәхәббәттән башлана бар нәрсәдә. Эшкә, ғаиләгә, балаларга, менә безнең проектыбыз да менә шушы эшебезгә карата мәхәббәттән башланды. Бүгенге көндә безнең реализациядә 4 грантовый проект бара. Бусы инде менә 4-нче иде, без аны бүген бетерәбез. Шушындай зур бәйрәм белән. Я занимаюсь художественной школой. Вот этим делать. И мы там рисуем. Йөздә 17 еллык тарихы булган китапхана бүгенге көндә дә өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә өлкәнең татар утравы булып тора. Без әле рәсемнәр төшерәбез. Бу рәсемнәр кеше үз-үзе белән гармониядә торганын аңлата. Менә нинди төсләрдә яшел төс белән кеше ясыймы, кара белән, кызыл белән, ул кешенең состояние души. Мин бәләкәйдән үк Ямашевка йөрим. Күп акцияларда катнаштым. Бүген дә фестивальгә килдем. 9 кеше шушы зур эшне ничек шушылай торып эшләп яталар икән. Рәхмәт безнең коллегаларга Ямашевадан.
Шушы проект кысаларында китапхана үзенең яңа стилен дә булдырган. Логотибыбызны яңарттык. Ул алфавитның хәрефе Я. Бу да уйланып эшләнгән эш булды, чөнки безнең китапхананың төп центрында укучы. Китапхана китап укучылары арасында тизлеккә пазл җыю буенча кеше чемпионат уздырды. Ярышта балаларны фәнни тамаша, әшораның иганәчеләреннән бүләкләр уйнату көтте. Мәсәлән, Оренбург тыелыгында Пржевальский атларының саны хәзер 100-гә җитә. Шуңа да Пржевальский атларыннан торган брендлы пазл җыю икеләтә мавыктыргыч булды. Лошадь Пржевальского, которая представлена как раз здесь на плакате, это последняя дикая лошадь. Вот, у нас как раз в заповеднике живут эти лошадки, и можно собрать одну из этих лошадок в виде пазлов и выиграть какой-то интересный приз от нашего заповедника. Оренбургская карта Сан-Жиалу буинде укушиларнын географии буинча билимдерин растлый. Хасаин Ямашев исемендеги 100 яшар китапхана бүгінде өз вазифасын нәқ әуелгіше үтеп келе. Милеттәшләр үшін жиылышу, оралышу орыны да болып хызмәт ете. Тыр-тыр-тыр бір басмағаш бейі бұламын ел, ерегімні яндырмағаш бейі бұламын ел, ерегімні яндырмағаш бейі бұламын ел, айтырдәйтәйлә. Бик матур итеп оборудовать иткәннәр, библиотеканы капитальный дигәндәй. Менә нинди бәйрәм, как Сабантуйдагы кебек. Китапхананың дәйми укучылары әдәби музыкаль кичәләрдә кытылган кунак. Кунакларның музыкаль программа, китаплар һәм фотолар күргәзмәләре, викториналар һәм әлбәттә бүләкләр көтте. Алда китапхананың яңа Россия проектларында катнашуы планлаштырыла. Оренбурдан Фирүзә Абсәләмова, Ринат Абсәләмов, Татарлар. Дәвам итәбез. Азрак ишетеп, азрак күреп, кеше сүзенә колак салмасаң, гаилә тату һәм озын гомерле була. Бу Ульяновск өлкәсендә 55 ел бергә гомер итүче Юнушевлар сүзе. Узган ел әлеге гаилә төбәкнең татар мөхтәрияте уздырган үрнәк татар гаиләсе бәйгесендә җиңү яулаган. Аларның исеме төбәкнең үрнәк гаилә дигән алтын китабына кертелгән. Ульяновск өлкәсенең Новоспасский бистәсендә яшәүче бу гаилә тарихы һәм аларның матур яшәү серләре белән хәбәрчебез Рамис Сафин да танышып кайтты. Дустым, син дә минем кебек. Оф, йөрәгем дисең мә. Без аларга килгәндә Йәвәт абый йорт каршындагы Амшаникта умарта кортларын кышка әзерләп йөри иде. Быел Аллага шөкер, көз җылы килде, бөтен эшләрне җиренә җиткереп башкарырга яхшы булды, ди умарташы. Бага без проверять контрольны ниләрне. Вот күрдегезме? Да. Вот монда расплод. Расплод китәдер нигә сентябрь нактыгына октябрьгә кашлары кышка баралар. Минимум калдырам 25 килограмм на зимовку. Йәвәт абый институт тәмамлап армиядә хезмәт итеп кайтканнан соң гомер буе авыл хуҗалыгы тармагында эшли. Нәкъ менә шул чорда ул умартачылык белән шөгыльләнә башлый да инде. Һәр ел постараюсь, чтобы бер семьяга бер фляга производственный балалырга. Калганнары үзләренә калдыралар, нәсенегә на питание. Әлбәттә, берничә дистә оя умарта кортларын бер ялгызы гына карап бетерә алмыйсың. Бал аерганда аңа хатыны Фәриха апа да булыша. Кияүгә чыкканда умарташы хатыны булырмы дигән уй башыма да килмәгән иде, дип килә ул. Һәм моннан 50 ел элек кияүгә чыгу көннәрендә искә төшерә. Егетләр бик күп йөри иделәр. Одноклассникларым да, старшылар да йөри иделәр. Ну инде бабай клубка кереп килә иде дә бар да янымнан качып китә иделәр. Берсе дә килергә дә куркмайды яныма. Бабай нәрсә белән мине алды. Үзенең яхшы ничек әтием, ул однолюб. Вот әтием әтәй иде, вот әтием минеке бик ни башлы кеше иде. Мудры иде әти бик. 2021 елда Юнушлар гаиләсе өлкәнең үрнәк татар гаиләсе бәйгесендә катнашып җиңү яулаган иде. Шунда алар үзләренең тату яшәү серләре белән уртаклашты. Мин бер мәртәбәдә җәвәттә сүзеннән чыкмадым. Сабыр булырга кирәк. Рамис, сабыр булырга кирәк. Иң әтәләр бит сабырлыкта бар да ни иде. Мин бер кашын да каршы килмәдем. Без бик бер-беребезне хөрмәт итеп тордык. Мин инде үземне правилам алдым. Бер секунд подстоял, бер секунд, ике секунд, так? Все скипело, остыло. И я начал инде
нормы входишь. Шунарга күрә бер-беренә кирәк уступать итәргә. Бирең сөйләгәндә бирең тыңнап торырга кирәк. Фәриха апа белән Яза табы ике бала үстергәннәр. Рамил белән Азат икесе дә ашучылар. Бүген әби бабай биш оныкларын хезмәт белән тәрбияләүгә зур игътибар бирә. Улларымның куллары алтын, оныклар да шулай булсын иде ди Яза тагы. Балаларымны, оныкларымны, особенно улларымны әниләр әйтәйди, нигә эшләдәсең әле эштән? İşten kimde kurkanı yok. İş только украшает кельшне. И адам баласын урнасына бастыра. Онукларыма берәйтем, эшләргә постоянно китерәйдем яныма. Давай шуны эшлик, давай бусын эшлик, бабакай, бабакай, бусын. Никогда без отказа эшләделәр. Молодцы. Эшле эш воспитать так адам баласы. Умарталар кара белән бергә Язат абыйның тагын бер шөгыле бар. Ул бик сирәк була торган ял вакытларында кулына гармон ала. Ә бала чакта гармонда уйнарга аны күршеләр Фәрит абый сирәтә. Постоянно мин керә идем аларга кереп, пирот и дельне уйнадык, аннан шахтерны уйнадык, ара бере тига генә шара шулай өйрәнеп киттем. Аларда Фәрит абыйга рәхмәт. Гармон дигәннән Яззат абыйның бала чак дусты, авылдашы Абдулла абыйга да гармон җене сабый чактан ук кагылган. Бүген ул дустында кунакта. Әтием гармонист иде. 10 яшьтән өйрәндем, әтием алды Казан, атны рәтне Казан бар иде. Гармоннары. Шуларда алды мин әти, давай өйрән, өйрән мин. Гела-била өйрәнә идем. Мин көне-төне яратайым, урамнан узганны күрсәм, гармон уйнаган, мин инчегә каршы алып, Делап калайым, ырдылар, шул чеке яратам, ар бунда унарга. Шунда әйтеп узарга кирәктер, Украинада хәрби операция башлангач, Абдулла ага пенсиясен җыеп, 100 мең сум акчасын җиңү фондына тапшырган. Ул акчага электрический генератор алдылар. Сирәк кенә очрашканда, ике дус сәгатьләр буе гармунда уйнап, җырлап та утыра алалар. Фәриха апа белән Яззат абый яшәүнең ямен, тормышның тәмен белеп яши торганнардан. Алар гади мунча керүне дә тәнне юып чыгу өчен генә түгел, ә җан рәхәте итә беләләр. Утын ягабыз. Утыннар Аллага шөкер бар. Барсында особенно ароматизированные ниләр үләннәр принимаем. Перки используем парной, обязательно используем не мед. Бал. Ничек итеп? Обмазываем все тело абсолютно и на полку садишься. Садишься на полку и все, вот это мед, который намазал, все пропитывается абсолютно. Һәр кем бал белән чәйләр эчеп атна саен мунча кергәндә тәнгә бал сөртеп яшәгәндер инде. Фәриха апа белән Яззат абыйның телләре тәмле, рухи халәтләре дә саф һәм матур. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмет Ларисов, Татарлар. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. 25 елдан соң Галиәскәр Камал театры Кабат Ижау сәхнәсендә. Ola, bu yeni şu telefonunda. Yani babalar ne varsa, ne babayla yaratan diye. Kaçı. Татар чараларын уздыручы Лена Мардамшина. Нинди халык белән эшләмәсәм дә, татарча көйләрне куябыз. Минем диджей миңа әйтә, Лена, син бөтен кешеләрне уйлыйсың әйләндерергә татарларга. Профессиональ татар театрлары булган төбәкләр бармак белән генә санарлык. Анда гомер кичерүче милләттәшләребез спектакльләр карауга сусап яши. Театр дөньясына беренче хатын-кыз артистка Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжскаяны биргән Ижау шәһәрендә дә шулай ул. Мәркәзебезнең Галиәскәр Камал исемендәге Академия театры андагы татарларны гастрольләре белән куандырды. Удмуртия Республикасыннан безнең репортаж. Спектакль алдыннан вакытлары ни кадәр тыгыз булмасын, камаллылар, ижаулылар белән аралашыр вакыт таба. Хәер, араларында гади тамашачылар түгел, ә театр җине кагылганнар, ижауның Шулпан театры үзешәннәре. Кыска гына сөйләшү вакытында күп файдалы киңәшләр ишетеп, колакларына салып куялар. 118-нче сезонын башлап җибәргән Камал театрының ижауга 25 ел килгәне юк икән. Бу инде бер буын тамашачы туып үскән дигән сүз. Гастрольләрнең ике көнендә зал тулы булды. Классигыбыз Гояз Исхакый әсәре, Рөстәм Галиуллинның заманча пьесасы ике көндә ике чырны сәхнәләштерделәр. Безнең өчен, театр өчен үзебезнең милләттәшләр, үзебезнең тамашачылар белән күрешү кайда гына барсак та ул бик рәхәт, күңелле һәм җылы кабул ителә.
Tukayıбыз yazганча, күлергә, күләрлек булмаса, йыларга, гыйбрат алырга килүчеләр түземсезләнеп, пәрдә ачылганын көтә. Күзге кайтавас пьесасында Эльза Муратхуҗина беренче тапкыр төп рольдә өлкән яшьтәге профессор ханымны уйный. Шулай бине уйнар өчен мин гримеркада безнең өлкән артисткалар белән утырам. Һәм шул артисткаларны мин күзәтеп тордым. Ничек йөриләр, ничек аларның аяклары йөри, анда башкача бит инде без бит яшь була торып йөгереп йөрибез бит инде безнең юганда аяклар авыртмый, тезләр авыртмый. Һәм мин шуны карап утырдым. 4 ай безнең репетициялар барды шул 4 ай эчендә инде нидер шундый минем бик сөйкемле әбием килеп чыкты. Китап белән шыплап тутырылган шәһәр фатиры профессор Зөфәр Мөхәммәтович һәм аның хатыны Минзилә Закиевна. Баш аяклары белән фәнгә чумган кешеләр. Аларның шушы дөньясын журналист кыз Зөһрә айкатып җибәрә. Гаиләне җыеп телевизион тапшыру төшерү турында сөйләшәләр. Тик олы уллары Аваз бер шарт куя. Дәү әти белән дәү әнисе оныклары Азаматны 2 атнада туган телдә сөйләшергә өйрәтергә тиеш. Күзге кайтавас күлдереп елата торган комедия, уйландыра торган әсәр. Баягы да шул тукайыбыз язганча, хәлебез күләрлек түгел, еларлык. Бу спектакльне караганда мен инде аның безнең авылдагы прототипларын да күз алдына китердем. Менә кайбер гаиләләр шундый чыннан да бар, һәм инде тора бара инде спектакльне карый-карый үземне дә күрә башладым. Чөнки бу спектакльдә менә автор бик ашык иттереп, гади генә менә сюжет аркылы милли мәсьәләне, тел саклауны, балаларга милли тәрбия бирүндә күз алдына менә теге чагылдырырлык иттереп, аңлаешлы иттереп күрсәтә алган безнең татар халкына хас булган әйберләрне комедия аркылы күңелгә сеңдереп, уйландырып, хәтта күз яшьләрен дә чыгарып куя беләләр бу ниләрдә Камал театры артистлары. Бала заманына охшар ди. Мәкаләләр кыстырып сөйләшергә яратучы профессор. Әмма заман нинди генә булмасын, туган тел үзәктә булырга тиеш. Пьесаның икенче бер герое Разия ханым кызына тел кадерен сеңдереп үстергән. Заманы шундый диеп, туган телне белмәгән балаларын, оныкларын аклаучыларга җавап бу. Антрак вакытында бер ханым бу спектакльнең видео язмасы бар микән, оныкларыма күрсәтер идем диде. Ике атнада онык сөйләшергә генә түгел, җырларга да өйрәнә. Спектакль әнә шундый күтәренке рухта тәмамланды. Үз хәлебезне күзәтә алабыз дигән рухта. Без кая гына гастрольгә барсак та, үзебезнең Камар ягына безнең һәр ел саен инде кыш аенда чыгабыз, анда көтеп торалар. Һәм Мәскәүгә, Питерга, Уфага йөргәндә дә шул төбәктә яшәүче татарлар гына түгел, ә күрше як-якын регионнардан да киләләр. Менә без монда Ижауга килгәннән соң спектакль беренче көнендә карап йөрдем. Анда күрше регионнардан килгән машиналар бар иде. Шул ук Башкортстаннан, Марилдән, Татарстанның үзеннән, Әгерҗедән генә менә монда без якында гына дип бер автобус китапханәчеләр килгән иде. Бу нәрсәне аңлата? Димәк, татар театры килгән җирдә ул ниндидер менә шундый теге милли яктан да, тарихи яктан да, сәяси яктан да шундый яшәүче татарларны берләштерә торган бер ушак була. Тамашачылар артистларны басып алкышлады, сәхнәдән җибәрми торды. Ешрак килсеннәр дип таралдылар. Ижаудан Нәзир Нығманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Екатеринбургта татар туйлары алып баручы Лена Мардамшинаның соңгы елларда заказлары арткан. Аның сүзләренчә, яшь татарлар тамырларына йөз тота башлаган. Милләттәшләребез туйларын борынгы гадәтләр буенча уздырырга тели. Аларга татар ашлары, уеннары, җыр биюләре тансык. Лена Хәнәфи кызы Урал шәһәрләрендә инде 10 елдан артык татар чараларын алып бара. Уралдагы хезмәттәшләребез бу эшнең сырларын белешеп кайтты һәм сезнең белән дә уртаклашырга булды. Привет,
Bugün Uralda küptürlü millet vekilleri gümür ite. Biri de Tatar hem Ruslardan tış Belarus, Ermen, Azerbaycan halkı vekillerin ışıratıb bula. Şuna kure qatnaş gaileler de az tügül. İki millet kuşulgan tuylarda milli gırıf gadetlerde urelib bara. Tuy meclislerin olub baruşeliyeni merdemşini programısına Tatar halıq büyülerinde kirte. Her bir kunaqını şek-şek bilende sıylay. Yışkına tarihi vatanlarına şitte yaşavşi yeş tatarlar tuğan tillerinde oralaşmay. Sebepleri türlü. Rus mühitinde gümritüleri, mekteplerde tatar tili dersleri bulmau, uzleginden irengende tuğan kıyınlıklar. Lena Merdemşina bu indi stereotipka ilengen sıltaularını yukka şiğara, ul tatar tilinde irkin süyleşe hem jırlı. Soylağın hınlarında bu big yerdem ite. Yışkına tuylarda ona koydan kildin diyen sırau bireler. Lena'nın jirli tatar ikenin bilgeş, küpşelige ışana almay. Benim cevabım şul Elmaştan kelgenmin dep. Nişik Elmaştan? Biz oyladık sen Tatarstanın rayonundan kelgensin, emma Başkırtstanın rayonundan kelgensin. Yok me aytam men ğımır boyunda mında yaşap, mında tuup, mında üstem. Ulu kişiler sorılar, ulular aptırap qalalar, aptırap meye qarap turalar. Niye bizning balalar alay sülashmeyler me aytam bilmeyim siz alar bilen üyde sülashmagansizler. Şuna kure elige üzümnün bağlarımda Allah'a şükür var. Üzümnün bağlarım bilen de üyde tatarşa sülashirge tırışam. Minim bilen üyde tatarşa sülashdiler. Eniyim, etiyim, minim tilim ruşa aşıldı. Azirek üskeş Başkırtstanda qalıp, onda tuğanlar bilen aralaşıp, sülashıp, tatar meclislerde yürüp, şulay üyrengenmin. Hem şuna bik de şuatmın. Çünkü özümnün tilimde rahatlanıp sülashem. Lena tuğan halkın yarata hem onun kileşegi turunda birşila. Sosyal şilterlerde onun tapluzu tatar degen mahsus hashtag'ı da bar. İnternette Yekaterinburg hem Sverdlovsk ülkesi tatarları turunda məğlumat izlesen, Lena Merdemşina'nın sahifesi birinci bulup şığa. Nindi halıq bilen işlemesem de, tatarşa küylerini koyabız. Benim DJ mine, ol indi benim oras DJ, ol mine ayta, Lena sen bütün kişilerine ойлысын элендерге татарларга татарша киләрне куеп рәхәтләнеп татарша урыс халкында бийтәм Аллага шөкер һәм рәхәтләнеп бийләр Лена Мәрдәмшин алып барган туйларда кәләш белән киявне гадәт буенча болмай белән каршы алалар. Бәйрәм табыннарын шек-шек, бавырсак һәм гүбәдия бизи. Тагын бер шарт яшьләр антларын татар телендә әйтергә тиеш. Benim dayanışım, benim kurmuşum. Bugün bin ant etem, bizim emkiler etkileri altında. Seni kurmuş oruklarına param ise, biz senin bilen birge bulurda ant etem. Lena özü Perim krayından bulan tatar yigiti Vildanga kiyoge şıkkan. İki ulları, 3 yaşlık Bulat hem 1 yaşlık Ramazan üsüp kile. Nersen, oğullarımda hoşattın mı? Bulat beni yoğaltmadı mı? Ularımın tuylarında hiç şiksiz tatar büyüklerin oynayışı boyanışı bulur. Hem öz başkaruğumda jırlar yongırar deyip hıyallana Lena Merdemşina. Роза Диятуллина, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, Татарлар, Екатеринбург. Тарихыбыз атлы, данлы, шанлы. Тамырларда ургый татар каны. Мин ышанам, безнең урамнарда бәйрәм булыр. Атар татар таңы. Шагыйрь Фәнил Гыйләҗевнең шигъри юллары белән тапшыруыбызны төгәллибез. Исән-сау булыгыз.